Тәгәрмәченең 2021 елдагы тәүге чыгарылышында без шушында Чупайда. Инде ул сезгә билгеле авыл, чөнки җәй көне Луиза белән без монда бала йотырга кайткан идек. Бу ел исә безне монда сәяхәткә дәшеп калды данлыклы Әхмәт бай йорты. Авыл халкы җыйнаулашып дәрәү килеп бүген безне 100 ел элек булган вакыйгаларга шундырачак. Ләкин безне тамаша гына түгел, шушы йортның да шанлы, данлы тарихы кызыксындыра. Мин бүтән булай яши алмыйм. Гомрем кыскарганнан кыскара. Хаҗи Әхмәт, син кайда? Актык көнем якынайганнан якыная бара. Yüzüme карарлык түгел. Җыерчык кар урманы баскан. Сулыш алу көннән көн кыен. Коткарыгыз. Ярдәмегезгә өмет итеп, ихтирам белән Әхмәт бай йорты. Әхмәт бай йортының сыкрауы Казанда да ишетелде. Корылма 150 ел элек салынган ди Чупайлылар. Борынгы бинаның бүгенге язмышы белән кызыксынып, Әлмәттән дә Казаннан да журналистлар җыелып килде. Бу көнне Чупайда көнөзен карлы яңгыр яуды. Изге эшне бисмилладан башлаган әби бабалар Әхмәт бай йортын коткару операциясын шушы гореф-гадәттә читләтеп узмады. Тарихи мәдәни ядкәрне саклау кирәклеген Чупайлылар оригиналь рәвештә тарихи реконструкция аша күрсәтте. Иң элек Чупай авылы тарихы белән танышык. Берничә җөмлә генә. Әлмәттең Луч телеканалы журналисты Рәдифә Нугмановага сүз. Архив документлары буенча Чупай авылына 1680 елда нигез салына. 19 гасыр ахырында ук биредә мәктәп-мәдрәсә, мәчет, 2 су тегермәне, кибетләр булуы билгеле. Сишәмбе саен зур ярминкәләр узу хакында да мәгълүмат саклана. Авыл халкы электән үк иген үстергән, мал-туар асраган, таш чыгарган. Әхмәт бай нәселе соңрак Әлмәт каласы төзегән Чупай ташын чыгара башлаучы буларак та билгеле. Хәзер инде Әхмәт байга күчсәк тә була. Ул гади бер гаиләдә туа, әмма эшкә батыр булуы аны тирә-якта иң бай кешеләрнең берсе итә. 4 улы һәм кызы туа. Илләп булганышлар башланганчы Әхмәт Габделҗаббаров кеше улы гаиләсе белән Кытай ягына китәргә карар кыла. Бүгенге Амур өлкәсе ягына барып җиткәч, Әхмәт бай тиф белән авырып җан бирә. 2 көннән улы да дөнья куя. Иң бай кеше булган авылда, тырыш кеше булган. Ул үзенең тырышлыгы аркасында менә шул байыган да инде. Ул үзенең хуҗалыгында кешеләрне эшләткән, аларга эш биргән. Ак ташлы бу утарны Әхмәт байның икенче улы Хаҗи Әхмәт төзетә. Атаклы Чупай карьера 1953 елда ачылса да, Хаҗи Әхмәт ташны гасыр башында кулланышка кертә. Кул белән киселгән таштан җир астыннан монда Чупай ташы, бик данлы таш, шәһәр күп шәһәрләрдән шуны кул белән добывать итеп, шуны төзегәннәр, бөтен авыл халкы белән төзегәннәр. Бу безнең Чупай авылындагы иң тарихи биналарның берсе булып тора инде. Ул инде Әхмәт бай йорты. Аның инде күптәннән тора ул бында безнең инде шушы авылның ортасында. Без инде ишелмәсен өчен яшьләр белән һәр вакыт килеп чистартабыз, шүпләрен җыябыз, анда кешеләр җыелмасын өчен аның бит инде капкалары да арттан ачык. Яз көннәрендә без аны агартабыз, матур итеп инде. Менә һәр елда тагын агартачакбыз аны матур итеп. Ул һәрбер Чупай кешесе өчен менә ераклардан кайда гына булмасыннар, нинди генә зур кешеләр булсалар да, кешенең бит күңелендә туган авылы турында ниндидер якты хисләр бар. Җылы хисләр бар. Менә шуларны сагынып алар авылга кайталар. Авылга кайтканда инде авылның түрендә шушы йорт, алар аның янда үтеп китәләр, туктыйлар. Һәм безнең инде яшьләр, авыл яшьләре һәм шәхсән үзебез шушы йортны саклап каласыбыз килә. Әхмәт бай йорты янында автобус тукталышы урнашкан. Кайтучыларга сәлам бирә, китүчеләрне озатып кала бу бина. Һәр Чупай кешесенә кадерле ул. Әхмәт бай йортының тагын нинди вазифалар башкарганын Яңа гасыр телеканалы журналисты Филүзә Хәмидуллина сөйләр. Узган гасырның төрле елларында әлеге йорт авыл өчен хезмәт итә. Биредә башлангыч мәктәп, мәдәният йорты, китапханә урнаша. Ныклы Чупай ташыннан төзелгән булса да, әлеге йорт еллар узу белән ишелә башлый. Һәм хәзер биредә төзекләндерү эшләрен алып барырга кирәк ди авыл кешеләре. Әхмәт байның үзен белмим инде мин. Анда торган кешеләрне беләм менә. Акчуриннармы килделәр, алар ирле хатынны, балалары да бар иде, шунда тордылар. Алар бик ветеринар микәнендә алар зур кешеләре инде. Аларга мин дәресләремә карый алмаганда, аларга кереп булышуны сорап чыгардырам. Алар булышалар иде миңа.
Bir конюшняларым бар иде, зур атлар торалар ялар. Теге баштарак кергеш карыйдыр иде инде. Бу нинди атлар икән дип, менә шуларны беләм. Менә яшь чагында bir шунда кирип уйныйдыр идек. Аның кырыенда bir шәп тал бар иде. Шул талганың әйберләрен алырга, теге яфракларын, иләрен алырга дип мингә без инде бала чагалар. Мин дә менеп киткәнмен шунда. Шуларны алып төшкәндә таш менә минем аягыма килеп төште. Шул ташка тотынып сикрәм дигәндә төште, шунда аяк өстемә менә. Хәзердә аның ниләр бар урыннары. Шуннан соң минем күрше кызы йөгереп керде, анда врачлар, шул ветврач булгандыр инде. Йөгереп чыкты да, минем ул ташны алды да, янары мине инәйләргә кертеп бирде. Ана карадылар инде алар мине. Әхмәт бай йорты элек-электән колхоз милке. Бүген хуҗалык шәхси кулларда. Инвестор Сергей Владимировныкы. Казанда яши. Аның да тарихи бинаны туристлар өчен кызыклы итү уе бар. Тик бу изге уйның гомере генә озынрак булып чыкты. Эшгамәл кайда ди авыл халкы. Ну смотри, студент, это наш Кремль. Белый. Ему, в отличие от московского, краснеть не за что. Әхмәт байның авылда туганы яши. Туганлык җипләре турында китаптан укып кына белгән. Бабалар мирасына дәгъва итми, әмма бинага яклы киләчәк тели. Каян ничек белдегез сезнең баба икәнлеген, менә сез шушы нәсел кешесе икәнен каян белеп чыкты? Менә Кашапов рәис абый бар, хәзер юк инде ул. Шупай авылын дип китап чыгарган иде. Шул китаптан минем фотомда бар, рәсемдә бар. Шул китаптан белдем инде. Тарихка үзгә мөнәсәбәт Татарстанда. Дәүләт киңәшчесе Минтибәр Шәймиев җитәкчелегендәге Яңарыш фонды милли ядкәрләрне җәбер золымнан саклый. Башкалыбыз Казанда гына түгел, район авыллардагы тарихи корылмалар да игътибар үзәгендә булырга тиеш. Зур ватанга мәхәббәт кеше ватандагы тарихи истәлекле урыннардан башлана булса кирәк. В последние годы сильно преображается наша столица тоже. Оно было связано с тем, что мы в 2005 году провели тысячелетие. Многие вещи мы делали, но оказывается не все те наши решения были правильны. Много ошибок сделали. Сделали не специально, сделали из-за того, что не обращали внимания или по незнанию. Сегодня многие эти вопросы уже решаются по-другому. Әхмәт бай йортын Татарстанның мәдәни мирас объекты итеп танытасы иде ди шупайлылар. Бу адым тарихи корылманы җимерүдән һәм башка төрле явыз ниятләрдән саклаячак. Бик матур гына реконструкция эшләделәр. Моның әле беренчесе бит инде әйтәләр тиерле була дип. Ләкин инде бик яхшы эшләгәннәр. Киләчәктә билгеле зур чара үткәрергә кирәк. Тагын да киңрәк масштаб белән халыкны күбрәк җыеп, һәм инде материалны ныграк эшкәртеп, тирәнрәк тарихка кирип, һәм инде биредә мин уйлыйм инде спонсорлар да кирәк. Чөнки бу авыл халкының спонсорлыклары белән генә башкарылып чыга торган эш түгел. Һәм инде киләчәктә Әлмәтнең дә үзенең данын шушының белән күтәрергә була. Чөнки Әлмәт шәһәре Чупай ташы белән күтәрелгән, Чупай ташы үз чорында Әхмәт байлар башлаган карьердан башланган. Теләгебез шул, авылныкы булсын ул, халыкныкы булсын. Кешеләр килеп шок катып, кешеләр килеп шунда ял итеп, шуны күреп, фотоларга төшеп, нашайтып зур бер туристларны җәлеп итерлек урын булсын ул безнең өчен. Бер генә Чупай кешесе дә үземә алам дип йөрми ул йортына. Алар менә үзләренең оныкларына калдырасы килә. Оныкларына калдырып, нашайтып зур бер урын итәселәре килә истәлекле. Бу йортны бик матур бер инвестор кемдер алып, шундый матур җир ясарга дип уйлыйм мин. Ясасалар бик матур булыр иде. Гомерлек бит инде бу миңа уже 76 яшь. Мин бәләкәй чакта хәтерлим менә уже 70 ел торган бит инде бу йорт хәзер. Шулай бит инде. Шулай дип уйлыйм мин.